Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Елларда республикада коронавирустан 7 үлем очрагы теркәлде. Шулардан 4-се Чаллыда. Җәй тәмамлана, пляжларда су кереп булмый. Роспотребнадзор Татарстанның күп кенә рекреацион урыннарын халык сәламәтлеге өчен куркыныч дип саный. Кичке 6-дан иртәнге 3-кә кадәр Юхиди шәһәр юлларында рейдларны көчәйтә. Узган ел көннәрендә Татарстанда COVID-19-дан тагын 7 үлем очрагы билгеле булды. 15 июльдә 82 яшьлек ир-ат үлде. Ул коронавирусның авыр формасы һәм 2 яклы пневмония белән Тука район үзәк хастаханәсенә салынган булган. 21 июльдә Чаллының ашыгыч медицина хастаханәсендә 69 яшьлек пациент үлгән. Ул пневмониядән һәм хроник авыруның күп кенә өзлегүләреннән интеккән. 22 июнь көнне тагын бер 79 яшьлек шәһәрдәшебез вафат булды. Ул COVID-19-ның һәм 2 яклы вируслы пневмонияның авыр формаларынан йогышлы авырулар хастаханәсендә дәваланган. 14 июньдә шул ук диагноз белән 74 яшьлек шәһәрдәшебезнең үлеме теркәлгән. Аны дәвалау җитди имгәнү аркасында кыенлашкан. 1 июль көнне Казанда яшәүче 72 яшьлек кеше үлгән. 8 июльдә Яшел Үзән район үзәк хастаханәсендә 44 яшьлек пациент үлеме теркәлгән. 13 июльдә шул хастаханәдә 66 яшьлек хатын-кыз вафат була. Барлык очракларда да вирус лабораториядә расланган. Соңгы тәүлектә Татарстанда 33 кешедә COVID-19 диагнозы ачыкланган. Аларның 2-се Чаллыда. Теманы дәвам итеп, шикәр диабеты коронавирустан үлү куркынычын 12 тапкыр арттыра. Татарстанда коронавирусы юктыруга юл куймас өчен шикәр диабеты белән авыручыларның сәламәтлек торышын күзәтәләр. Бу хакта Татар-информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Абашев сөйләде. Татарстан халкының 7%-тан артыгының канында шикәр югары. Абашев сөйләгәнчә, терапевтларга, участок табибларына һәм беренчел медик-санитар ярдәм табибларына диабет белән авыручыларны күзәтүне көчәйтү күрсәтмәсе бирелгән. Абашев фикеренчә, мондый практика бу категория гражданнарга авыруның авыр узуын киметергә мөмкинлек бирә. В случае присоединения немедленно осуществляются профилактические меры с точки зрения забора теста на коронавирусную инфекцию, уточнение данных по течению их заболевания с точки зрения острой респираторной вирусной инфекции и контроля показателей сахара в крови. Чаллының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә стенд графтны эндофиксацияләү заманча системасын кулланып уникаль операция уздырдылар. Медучреждение хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, ул шуруповертны хәтерләтә. Бу Татарстанда беренче очрак. Безнең төшерү төркеме медикларның нинди авырлыклар белән очрашуын белде. Тулырак мәгълүмат алга таба. 18 июльдә ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә ашыгыч рәвештә әгрежидән корсак аортасы аневризмасы үзелгән 77 яшьлек ир-атны китерәләр. Пациент бик авыр хәлдә була, моннан тышта төрле авырулары була, шуңа ачык операция үткәрергә ярамый дип билгели медиклар. Гадәттә мондый очракларда зур кисемнән баш тарталар, металл каркас белән капланган тукыма полиэстер трубкасы куялар. Была проблема в том, что была короткая так называемая анатомическая шейка. Что это такое? Это расстояние от ближайшей крупной артерии до начала вот этого самого расширения ревматического. Соответственно, для того, чтобы установить графт, для этого необходима минимальная зона, для разных производителей по-разному, но минимум это 10 мм. В его случае это было 4 мм. Консилиум вакытында белгечләр тарафыннан протез урнаштыру һәм аны фиксацияләү өчен заманча система графт эндофиксациясы кулланырга дигән карар кабул ителә. Соответственно, для того, чтобы сохранить почечную артерию, нам нужно было применить какие-то новые решения. Вот в данном случае нам оказалась возможность применить систему Helifix. То есть это, по сути дела, говоря таким обывательским языком, шурупы, которые позволяют хорошо и четко закрепить графт в нужной заданной позиции, предотвратив его соскальзывание или какие-то другие проблемы. 2 сәгатькә сузылган операция уңышлы уза. Бүгенге көндә ир-ат хастаханәдән чыккан, ул медицина күзәтү астында торачак. Медиклар сүзләренә караганда, пенсионерга бәхет елмайган. Ул ярдәм сорап вакытында килгән. Шуның аркасында аның гомерен саклап кала алганнар. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Кищенко, Яңалыклар.
Республиканың 12 муниципаль районында Қазан, Әлмәт, Йоршалы, Зәй, Лойыш һәм башка шәһәрләрендә су объектының санитар кагыйдәләренә һәм халык саулыгы өчен куркынычсызлык шартларына туры килүе турында санитар-эпидемиологик нәтиҗәләр әле дә бирелмәгән. Агымдагы чорда Роспотребнадзоры белгечләре рекреация урыннарында барлыгы 271 су пробасы алынган. Санитар-химик күрсәткечләр буенча канәгатьләнмәслек пробалар өлеше 18,8%-ны тәшкил иткән. Халыкның санитар-эпидемиологик иминлеге турында федераль закон нигезендә рекреацион максатларда файдалана торган су объектлары кешегә зарарлы йогынты ясый торган биологик, химик һәм физик факторлар чыганагы булырга тиеш түгел. Су объектыннан күрсәтелгән максатларда файдалану аның санитар кагыйдәләргә һәм куркынычсызлык шартларына туры килүе турында санитар-эпидемиологик нәтиҗә булганда рөхсәт ителә. Шалыда юл транспорт хәле катлаулы. 2020 елның 1-нче ярты еллыгында һәлакәтләр һәм аларда яраланучылар саны кимегән, әмма үлүчеләр саны арткан. Шул уңайдан 24 июльдә Шалыда мотобатальон катнашында рейд узды. ЮХИДИ инспекторлары белән тикшерүгә Эльвина Андрева да чыкты. Юл транспорт хәлен җайга салырга. Шолы ЮХИДИ бүлеге башлыгы Радик Кадиков рейдка әнә шундый максат куйды. Мы будем работать в вечернее время. Во-первых, пятница. Это мы уже по анализу вот за первое полугодие видим, что это наиболее аварийный день. Время как раз аварийное тоже в вечернее время. Поэтому не случайно день и время выбрано в данный момент. Поэтому время несения службы с 18 часов до 3 утра. ЮХИДИ хезмәткәрләре әлеге рейд барышында 116 тәртип бузу очрагын ачыклады. Алар арасында 27 кешедә иминiyet полисы юк иде. Бу иң еш очраганы булды. 2 кешенең машина йөртү таныклыгы юк, берсе хукуктан мәхрүм ителгән. Аларның машиналары штраф стоянкага җибәрелде. Документларын унутучылар да бар иде, аларга да штраф каралган. Проблема в том, что я забыл сумку с документами случайно. Оставил ее в машине и сейчас готов понести за это ответственность. Но с документами, с правами все в порядке. Автомобиль сатып алган, әмма теркәргә өлгермәгән. Бу 10 көн дәвамында эшләнергә тиеш. Шолның 3 машина йөртүчесе билгеләнгән тәртиптә теркәлмәгән транспорт чарасы белән идарә итү маддәсе буенча хөкем ителде. Таләпләргә туры килмәгән тонировка Шолы машина йөртүчеләре арасында иң популяр хукук бузуларының берсе. Рейд барышында 13 очрак ачыкланды. Рейд барышында инспекторлар автомобильләрнең техник җитешсезлеге булган 17 очракны ачыклады. 27 июльдән автомобильләргә тиешле аккредитациясыз техник тикшерү үткәрү өчен җинаять җаваплылыгы кертелә. Хукук бузучылар 300 мең сумга кадәр штраф яки 480 сәгатькә кадәр мәҗбүри эшләр белән җәзаланачак яки 6 айга кадәр кулга алыначак. Мондый чаралар техосмотрны машинаны тикшермичә рәсмиләштерү практикасына каршы торырга тиеш. Эльвина Андрева, Сергей Кищенко, яңалыклар. Әгәр сезне берәрнинди проблема борчыса ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8995 982 3108 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр, кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Татарстанда ачык майданчыкларда кино күрсәтү рөхсәт ителде. Аның нигезендә 27 июльдән Татарстанда паркларда, скверларда һәм яр буйларында кино күрсәтү рөхсәт ителә. Бинадагы кинотеатрларга килгәндә аларны ачу турында әлегә сүз бармый. Бу COVID-19 пандемиясе белән бәйле рәвештә кертелгән чикләүләрне бетерүнең 3нче этабында гына мөмкин булачак. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә уңышлы эш атналарын теләп, сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Центр медицинских справок. Медосмотры без очередей. 205-342. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.